барлық театрларында төп миссиясы ол тамашачыларға кіші турында сөйлеу, кішінің психологиясы, кішінің яшәйіші турында. Һәм бу яшәйіште кішінің психологиясындағы булган үзгәрешләр, аномалиялар турында, ягъни киресенчә позитив күренешләр турында тамашачыларга җиткерү, тамашачылар белән менә бу кеше язмышы турында сөйләшү, ул һәр театрның төп бурычыдыр. Кореев театры, ягъни яшьләр театры өчен бу бигрәк тә кирәкле миссия. Чөнки без яшь тамашачыларга кешенең мехрибанлыгы турында, кешенең бер-берсенә булган мөнәсәбәте, мәхәббәте, кадере турында яшь тамашачыларга без драма әсәрләре аркылы сөйләшергә тиешбез. Яшьләр белән алар телендә, заман телендә сөйләшә белү һәм аларны театрга тартып китерү ул һәр театрның төп бурычыдыр дип саныйм мин. Яшьләрне берничек тә алдап булмый. Ягъни бернинди ташламалар куеп, ташламалар какие-то скидки әйтик, улылар өчен без ниндидер шартлылык белән ташламалар ясыйбыз һәм кай вакытта тамашачыларны үзебезчә алдарга тырышабыз. Ләкин яшьләр белән бу барып чыкмый. Яшьләр шунда ук күрәләр, кайда чынбарлык, кайда артист ихлас яши, кайда артист образ аркылы ниндидер чит тарих турында сөйли һәм ул тамашачыга, яшь кешегә бөтенләй кагылышы юклыгын бер секунд эчендә сизә. Драма әсәрләрен сайлаган вакытта без бик күп, бер 100 тапкыр уйлап, бу әйбер тамашачының күңеленә барып җитәрме, юклыгы турында без баштан ук өйрәнәбез. Менә сез спектакльләр сайлау дидегез, әйме? Спектакльләр ничек сайлана? Беренчедән, әгәр дә драматургның, авторның кызыклы тарихы бар икән, әгәр дә мине режиссер буларак андагы вакыйгалар, андагы кичерешләр мине битараф калдырмый икән, димәк, бу пьесаны мин артистлар белән эшләргә алынам. Ул шулай да, һәр режиссер да шулай эшли. Әгәр дә пьесада режиссерның йөрәге, режиссерның әйтер сүзе драматург белән, бер-берсе белән әгәр дә инде тиңдәш була икән, параллель була икән, димәк, спектакль барып чыгачак. Икенче әйбер бар, кайбер вакытта спектакльне без авторны эзләмибез, артист аркылы эзлибез. Менә әйтик, артистның ички байлыгы, аның тәҗрибәсе, аның дөньяны күрүе нинди халәттә булуыннан чыгып, без пьеса эзли башлыйбыз. Һәр режиссер, һәр коллектив ниндидер пьесаны, классик пьесаны алганда, анда заманның импульсациясын эзли, заманның тойгысы, әгәр дә алар туры килә икән, димәк, бу әсәрне яшьләр дә, олылар да, бу бит хәзерге заман, бу бит безнең турында дип караячак. Без бит тамашачыларны үзебез тәрбиялибез. Менә соңгы 25-30 ел эчендә безнең театр фәлсәфи, мелодрама, шундый киң панорамлы спектакльләр куйды. Безнең соңгы арада 30 ел эчендә менә шундый киң панорам спектакльләр булды. Хәзерге вакытта төрле режиссерлар чакырып, төрле җирләрдән, Мәскәү, Питер, Уфадан, башка регионнардан яшь режиссерлар чакырып, әлбәттә без репертуарны хәзер төрләндердек. Безнең репертуарда бар мелодрамадан алып, әйтик, теге фэнтезига кадәр булган жанрдагы спектакльләр бар, алар бик кирәкле әйбер. Яшьләр яраталар татар әйберләрен, татар милли әсәрләрне һәм күчермә, ягъни тәрҗемә әсәрләрендә яратып карыйлар. Безнең шундый универсаль театр, без бернинди жанрларның кулы булып яшәмибез. Безнең төрле жанрлар, мен әйткәнемчә, төрле жанр һәм килгән яшь тамашачы, олысымы, яшеме,
бүгін комедия қараса, ол ертеге трагедияны да қарай. Башқа күнні ол фэнтези манда, яйсе нендедір эксперименталь лаборатор спектакльләрендә қарай ала. Бізде шундый түрлілік, һәм біздің бір ненде шикләр юк жанрға, һәм авторларға. Біз мұның білән башқа театрлардан нык айырылып торабыз. Аннан соң нәрсә белән айырылабыз? Безнең театрның архитектурасы үзенчәлекле. Без колонналар белән, сез карагыз. Без шулай ук шәһәр үзәгендә һәм һәр вакытта монда җылы нинди яктан батареяларның җылытуыннан түгел. Biz тамашачыларны кабул итәр алдыннан үзебез әзерләнәбез бу процесска. Чөнки безнең беренче килеп кергән тамашачыларның безгә булган мөнәсәбәтен туябыз. Соңгы тамашачы чыгып киткәнгә кадәр без алар белән мөнәсәбәттә, алар моны туялар һәм һәр вакытта безгә килергә ашкынып торалар. Сезнең карашка Кореев театрында куелган иң авыр куелган спектакль нинди? Исегездә шундый спектакль бармы? Аның һәр спектакле авыр куела. Ул теге иҗат процессы. Ул җиңел куелса, спектакльнең гомере бер сүзең була инде. Әгәр дә инде менә шулай теге авыр эзләнүләр аркылы куела икән, димәк спектакльнең гомере шактый булачак. Сатира үзеңнән көлү, ул шул кадәр авыр. Biz teге комедия клубта түгел, стендапта түгел. Ләкин шундый әсәрләкте без үзебездән көлергә көч таба алмадык башта. Көч таба алмадык. Ахыр чиктә бик курккан идек, тамашачы кабул итмәс дип. Киресенчә килеп чыкты. Тамашачы менә пандемиядан соң иң популяр спектакль булды, улаймы? Ул үзеннән үзе яраткан спектакльләрнең берсенә әверелде. Менә шундый процессларда булган. Куелышы буенча иң кыйммәтле спектакль? Мио спектакле. Ул әлбәттә кыйммәтле спектакль. Финанс чыгымнар буенча, чөнки анда бик күп медиа система бар. Анда үзе йөри торган пәрдә, шундый кинәт кенә ул шәһәргә әйләнә, кинәт кенә ул җир астына әйләнә, кинәт кенә ул җир өстенә әйләнә, ул күккә менә, анда бик күп подиумнар, анда искитмәле костюмнар эшләнелде. Тамашачылар, балалар, яшьләр әлеге спектакльне яраттылар, кабул иттеләр, иченә керделәр. Алай да була. 40 меңгә чыгарган спектакльләр дә була. 40 мең ул сезнең өчен бик аз сума, бик зур сума. Ул инде үз вакытында без 40 меңгә бик күп спектакльләр куядыр. 40 меңгә. Менә Аллаһка шөкер, сүз уңайыннан әйтәсем килә. Единая Россия, Бердәм Россия гранты акчасына без хәзер бик күп спектакльләр чыгарабыз. Бу безнең өчен кислород театры өчен. Беләсезме, нинди спектакльләр күп финанс чыгым сорый? Ул әкиятләр. Һәр режиссер өчен фантазияга бай пространство. Әйтик, 1 минут эчендә сәхнәне алыштырыр өчен шул ук видеоэкранда кирәк. Үзе йөри торган пандуслар, көтелмәгән машинерия, сәхнә машинериясын сатып алыр өчен, әлбәттә, шушы финанс кирәк. Һәм әкият күп әйберне, күп финансны үзенә юта. Мелодрама, драма әсәрләре әлбәттә зур чыгым сорамый. Кай вакытта шундый спектакльләр була. Бер генә локациядә бара, әйтик, квартирада манда, әйтик, ишек алдындамы, андый спектакльләр дә бар. Алар чыгым бик күп сорамый. Тамашачылар сонына карап, теге яисә бу жанрның өстенлек итүе турында фикер йөртеп буламы? Бу елның март аеннан, әйтик, декабрьгә кадәр алсак, без инде эшкә чыкканнан бирле тамашачы үзенең күңелен комедия жанрына күбрәк бирә башлады. Ни өчен? Чөнки ниндидер өйдәге теге тоткынлыктан чыгып, комедия жанры кирәк булганга күрә, ничектер тамашачы
комедияны күбрәк карый. Һәм мин карыйм кассада безнең шул ук шайбу спектакленә һәм күп төрле комедияларга билетлар уже бөтенләй юк. Ул әйтеп торам бит. Без тамашачы белән һәрвакыт элемтәдә, ләкин без тамашачыга да нык бәйлебез. Аларның яшәеше, алар нинди җәмгыятьтә яшиләр һәм нинди процессларны кичерәләр. Ихтыяҗыннан аларның процесслары да үзләренчә. Без планлаштырабыз әйтик, ниндидер теге космический, философский әйберләрне планлаштырсак, алар кайвакытта бу жанрларны читкә атып, киресенчә бытовой әйберләрне, мелодрамаларны, музыкаль комедияларны карарга карый башлыйлар. Бу әйтеп торам, ихтыяҗдан дөрес. Без спектакль эчендә яхшы мәгънә эзлибез һәм бу мәгънә тамашачыларга барып җитәрлек процессы турында уйлыйбыз. Менә шул процесс турында уйланса, һәрвакытта спектакль дөрес килеп чыга. Ренат апай, сезнең иммерсив театрга мөнәсәбәтегез нинди? Анна Каренинаны карадыгызмы? Мин карадым, ләкин бу минем өчен түгел. Менә безнең буын психологик театр, рус театры, психологик театр дип әйтәбез инде. Шулай ук татар театры ул психологик теге психологик метод белән эшли. Һәм бу чиракта иммерсив театрның аның гомере бик теге озын түгел. Ул вакытлыча булган ниндер, әйтик, перформанс, әйбит. Ул узып китә. Менә шын психологик татар театры, рус театры, алары бит инде сыналган, алар мәңге яшәячәк. Мондый әйтик жанрлар, алар вакытлыча гына, алар узып китәләр. Гадәттә театр гардеробтан башлана дип әйтәләр. Сезнең өчен театр нәрсәдән башлана? Ул инде формально шулай, ул теге гардероб, фойе, буфет дип әйтә, кайберләр инде ниндер анда картина галерея дип әйтә. Миңа калса, ул безнең хезмәткәрләрдән башлана. Менә безнең хезмәткәрләр рәхим итеп узыгыз дип елмаюдан башлана ул. Театр ул барыбер җылы мөнәсәбәттән башлана. Әйе, театр ул бина. Ләкин бинада бит кешеләр эшли. Менә шул беренче әйткәнемчә ишек ачып фойеда күренгән беренче кеше тамашачымы ул, яисә безнең театрның хезмәткәре ничек итеп каршы ала, театр шуннан башлана дип саныйм мин. Гардеробтан да түгел. Гардероб ул чишенү чарасы. Ләкин гардеробка бит илтер өчен сине бит кемдер каршыларга тиеш. Һәр йортның бар хуҗабикәсе, хуҗасы бар. Шул кешеләр мөлаем, шул кешеләр ихлас икән сиңа карата. Димәк, театр миңа калса, ул театр хезмәткәрләреннән башлана. Премьера алдыннан борчыласызмы? Ул борчылу иртәдән башлана ул. Иртәдән башлана. Мин нык борчылам. Һәр компонентка да борчылам. Сәхнә җыештырылмаса да анда ничектер анда ниндидер кимчелекләрен күрсәм, мин кинәт кызып китәм һәм үземә шундый ни табам, теге борчылу чарасы. Бер караганда ул кирәк түгел. Мин әгәр кеше борчылмаса, режиссер борчылмаса, процесс булмаска мөмкин. Мин бик борчыла торган кеше. Татар тамашачысы яңалыкка сусаган, ул яңалыкны тели. Ул менә теге табигатьтә була бит инде. Корылык яңгырны көтәбез бит инде. Яңгырны көткән кебек, яңалыкларын да көтеп алалар. Әлбәттә, бөтен экспериментта тамашачының күңеленә теге якын да булмас. Ләкин күбесенчә татар тамашачысы яңалыкка әзер һәм уларны кабул итә. Безнең театр, әйткәнемчә, төрле лабораториялар, фестивальләр уздыра. Бу кирәкле әйбер, кирәкле эш дип саныйм мин. Театр сәнгате үзгәреп торырга тиеш. Гомумән, театр сәнгате ул яшьләр өчен күбрәк. Яшьләр йөри. Әгәр дә театр репертуарын үзгәртмәй икән, театр фикерен үзгәртмәй икән, театр стилен,
театр яңалык әйтми икән сәхнәдән, демәк театр сәнгате үсә алмый, ул иске арба кебек, ул туктап калачак, ул ширип тә китергә мөмкин. Менә бер вакытта да әгәр дә динамика булмаса театр сәнгатендә, тамашачыларның килмәвен көттә тор. Режиссер буларак илһамны каян табасыз? Илһам чыганагы әлеге дә баягы, ул яхшы пьеса. Әгәр дә яхшы пьеса кулгалага икән, демәк режиссер яши, аның иҗат процессы башлана. Аннан соң артистларга рольләр бүленгәч, ул процесс башлана, артистлар яши башлый. Аннан цехлар эшли башлый. Яхшы пьеса. Ягъни, әйтик, мен организмда кан бөтен нәрсәне әйләндерә бит, кан бөтен җирдә йөри. Әгәр дә яхшы пьеса булса, ул бөтен халәтне үзгәртә һәм кеше яңадан яши. Спектакль була, премьерасы була. Аннан тагын яңа пьеса кирәк. Обсуждаем сценографию будущего спектакля. Думали, проще будет из-за того, что там железных конструкций нет. А там все тряпочное, гибкое, они еще сложнее. Вот об этом мы думаем монтировщиком совсем. Это вот начальник монтировочного цеха. Это заслуженный работник нашего театра. Равиль специалист высшей категории. Я их помощник. А вы сейчас обсуждаете постановку какого спектакля? Это новогодний спектакль. «Бабушка Мороз» называется. Тылсымбике. Тылсымбике. Эш күпме соң әле? Бик күп. Шуңа борчылып утырабыз. Өлгөрәсезме соң? Өлгөрергә кирәк. Балалар көтмей. Без беләсезме, без башка театрлардан нәрсә белән аерылып торабыз. Без ихлас, без ачык тамашачыларга, төрле жанрларда, төрле стильдә, төрле, әйткәнемчә, лаборатория булсынмы ул, фестиваль булсынмы ул, ниндер акциялар булсынмы, без һәр вакытта тамашачыларга якынаябыз. Без шаккаттырга яратабыз. Бүтән яктан да шаккаттырга яратабыз. Бу үзенчәлекне яшь тамашачылар сизә һәм һәр вакытта безгә ашкыналар тамашачылар, яшь тамашачылар. Бу безнең үзенчәлек. Аннан соң без яшь труппа. Яшь труппа безнең бар иң улыбызга 70-75 Нурия Ахмәт Сафинга, калганнары бит яшьләр. Яшьләр булган җирдә һәр вакытта көчле энергия, анда һәр вакытта позитив, анда һәр вакытта хәрәкәт. Шуңа күрә без башка театрлардан аерылып торабыз. Кариев театрында уйнарга теләүче яшь актерлар күпме? Алар бик күп. Менә безнең штат, Аллага шөкер, тулы. Труппа без тулыланды. Менә безнең сезонга гына бер йөзләп яшь кеше безнең театрда эшләргә теләген белдерәләр. Һәр сезон саен менә шулай сезон башыннан санап барабыз. Ул 100-гә кадәр була. Әлбәттә без аны конкурс белән карыйбыз. Кай вакытта берсендә тыңламыйча калдырмыйбыз. Кем белә, шулар арасында шул килгән яшь артистлар, артисткалар арасында бик кызыклы шәхес булырга мөмкинлеген тоеп, без һәрберсен тыңлыйбыз, аларның сәләтләрен тикшерәбез. Ләкин әйткәнемчә, труппа тупланган, шуңа күрә бездә яшьләр үз урыннары өчен нык ябышып яталар. Менә мин бер артистны сезгә мисалга китерәм. Константин Райкин, Сатирикон театрының художество җитәкчесе һәм гомумән инде танылган артист. Сез белсәгез, андагы аның 1 минут эчендә ул үзенең тәнендә, йөрәгендә мимикасын, пластикасын шул кадәр үзгәрә, анда шул кадәр көч, энергия сарыф ителә. Менә ул, әйтик, менә бер тынлыктан истерияга кадәр җитә ала ул. Киресенчә, истериядән ул тынлыкны сайлап туктарга мөмкин. Менә мондый универсал артистлар театр өчен бик кирәк. Карагыз, шул Константин Райкинны әйтәм. Ул бик яхшы үзенең тәне белән идарә итә белә, үзенең энергетикасы белән идарә итә белә. Ул матур җырлый, аның җырын карагыз сез аның. Һәм аның теле бик бай.
һәм интеллекты артистның, булачак артистның әзме күпме дөньяны ул икенче күрә икән, үзенчә тоя икән. Демәк, менә мондый артистлар безнең Кореев театры өчен кирәк. Без аны эзлибез, хәзер дә эзлибез. Алар бик кирәк. Я Мухамедзянова Настя, я художник и художник-постановщик этого спектакля. И придумываю костюмы и декорации. А сложно вообще придумывать костюмы? Придумывать несложно. Я думаю, что гораздо сложнее тем, кто это реализовывает, пошивному цеху и бутафорам. И сложно, наверное, довести какие-то идеи до идеального воплощения какого-то концепта и стиля, который хочется задать, так, и до единства того, чтобы в спектакле все было именно едино и гармонично по задумке. Бывают такие случаи, когда вот пошивной цех отказывается шить какие-то костюмы в силу того, что это сложно воплотить вообще в жизнь. Со мной такого не происходило, и, честно говоря, это первый мой опыт работы именно с костюмами в театре, но мне не отказали. Кореев театрында бер тапкырда булмаган тамашачыларга мөрәҗәгать итеп, сез нәрсә дип әйтер идегез? Әгәр дә бер кайчанда театрда булмаган икән, яшь кешеме ул, урта буын кешесеме, димәк ул яшәмәгән. Чөнки театр ул кешенең яшәешен ача, яшәешен үзенчә күрсәтә һәм бу турыда ул информация бирә. Димәк, кеше үзенең яшәгәнлеген белер өчен театрга килергә тиеш. Театрда ул үзенә бик күп мәгълүмат ала, энергия ала, шул вакытта гына кешене кеше дип әйтергә була.